Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilarimiz. Tataristan 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин Гөлүсә Сыңатуллина. Иртәгә Татар театрының туган көне. Кемдер театрны гардеробтан башланады. Ә миңа калса, театр ул ишек төбеннән үк каршы алып торучы нурлы йөзле билетерлардан башлана торгандыр. Тәмле сүзләре, ягымлы елмаюлары белән алар һәр тамашачыга яхшы кәеф бүләк итәләр. Бүген без театр дөньясын башка яктан ачарбыз. Чөнки бездә бүген кунакта Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры билетерлары Рәсимә Сафиуллина һәм Резидә Ишмиева. Хәерле көн, исәнмесез, нурлы йөзле кызларыбыз дип эндәшим әле. Хәерле көн, Гөлүсә. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Без бүген сезне туры эфирдан, телевизордан сәламлыйбыз. Ничек кәефләрегез? Хәерле көн. Кәефләребез бик әйбәт, бәйрәмчә. Менә бит, кызлар, сезне күрергә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде алда әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунакларыбызга сорауларыгыз, әйтер сүзләрегез булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде әңгәмәбезгә күчкәнче, башта сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Бу көннәрдә безнең хәбәрчебез театрда кунакта булып кайтты. Сезнең эшчәнлегегез белән танышты. Бергәләп карап үтегәле. Игътибар экранга. Театр бинасына килеп керүгә тамашачыны билетерлар каршы ала. Яхшы кәеф, матур тамаша, рәхәт ял теләп кала. Теге яки бу сорау килеп туса да, шушы мөлаим апалар янына йөгерәбез. Җавап табабыз. Карашыбыз белән нәкъ менә аларны файдадан эзлибез. Билетыбызда күрсәтелгән урынны таба алмый интексәк тә, билетерларга мөрәҗәгать итәбез. Рәхим итегез, исәнләрмесез? Рәхим итегез. Театр дигәч, беренче чиратта артистларны күзалласак та, сәхнә артында никадәр хезмәт яшеренүен башыбызга да китермибез. Кеше беренче кассага киләме ул яки сайтка керәме, аннан соң инде икенче кеше артистларга кадәр, режиссерның иҗатына кадәр күрешүче кеше ул каршы алучы, җаваплы кеше дип әйтер идем, билетер. Залда 800 урын, кеше залда 160 урын, ике залда эшләгәндә 1000 кеше дигән сүз, театрда 1000 кешедән төрле сораулар мөмкин буларга. Һәм төрле кеше, халкысы да төрле, 1000 төрле холык дисәң дә була. Шуңа күрә һәр берсенең холыкларын белеп, аңлап һәм матур, иң мөһиме матур итеп җавап бирү. Билетер – театрның визит карточкасы, тамашачы һәм театр арасындагы арадашчы, тамаша кылучыларның тугры ярдәмчесе дә. Һәр тамашачыны менә шундый матур киемнәрдә елмаеп каршы алучы Камал театрының ягымлы кызлары бездә бүген кунакта. Шуны да әйтеп үтәсем килә, менә гадәттә бит инде гади тамашачы театрда бар тик артистлар һәм режиссерлар гына эшли дип белә, шулай бит. Чынлыкта театрның эчке дөньясы инде ул күпкә катлаулырак дип әйтергә кирәк. Ул бай һәм ул үз эченә бик күп төрле һөнәр ияләрен сыйдыра. Һәм шуларның берсе ул инде әлбәттә сез. Кызлар, сөйләп итегез әле. Әлеге серле дөньяга ничек килеп кирдегез? Мин әйтегез, сездән башлыйк, чөнки сез бик күп еллар буе театрда хезмәт итәсез. Мин 93 елның декабрендә килеп кергән идем театр дөньясына. Мин әле театрга хәтле тәрбияче булып эшләдем, балалар тәрбияләдем. Минем ирем Марсет Сәлимҗановның ярдәмчесе, әдәби бүлек мөдире булып эшләде ул вакытта, күп еллар эшләде инде. Ул вакыттагы секретарь Илсөя әйткән дә, библиотекада урын бушады, хатыныңны чакыр, үзең янында булыр дип, менә мин шулай иттереп библиотекага килеп кердем 93 елны. 2009 елга кадәр библиотекада эшләдем. 2009 елда Әлфия апа Репутина өлкәнәю сәбәпле китте дә, менә шу зал администраторы урыннан, ул урынны миңа тәкъдим иттеләр. Мин рәхәтләнеп шушы урынга эшкә килдем. Һәм бүгенге көндә бар күңелегезне биреп тамашачылар белән эшлисез, шулай бит? Әйе, рәхәтләнеп эшлим, Гөлүсә. Менә Резидә апа сезгә килгәндә дә менә сезнең йөзегезгә үк язылып куйган театр кешесе дип. Менә гадәттә артистлар әйтәләр бит инде, театр ул зур бер гаилә дип. Менә әлеге гаилә сезне ничек кабул итте? Гаилә, мин чагыштырмача озак эшләмим, 8 ел гына эшлим әле театрда. Субханалла, шалтай зур. Театрга мин бик мөкипән кеше, бик яратам театрны, ул бит сихри дөнья.
Мине бик җылы каршы алдылар театрда. Мин рәхәтләнеп эшлим, күңел биреп. Менә оннан соң минем үземдә шундый бер халәт бар. Әгәр дә мин инде театрга бараммы, әйтик, концертлар залына бараммы, ишек төбеннән үк ничектер елмаеп, рәхәт итеп каршы алмасалар, ничектер инде концерт турында булсынмы, спектакль турында булсынмы, фикерем инде тискәре булачак. Менә шуннан чыгып әйтәсем килә. Миңа калса, менә билетерларны, алар тамашачыларны спектакль карарга әзерләүче кешеләр дип тә әйтеп була торгандыр. Менә килешәсезме бу сүзләрем белән? Әйе, Гөлүсә, килешәбез. Өйдән бит төрле кәефтә килергә мөмкин тамашачы. Эштән дә төрле кәефтә килергә мөмкин. Яки ул бик урысча әйтеп әйткәндә возбужденный да булырга мөмкин. Инде залга кергәндә без инде аларны әзерләп кертәбез. Телефоннарыгызны сүндереп куйдыгызмы? Акрынрак сөйләшик, тамашачылар, хәзер тамаша башлана дип. Әйе, әзерләү дип әйтергә дә буладыр, әйе. Безнең. Шулай бит Резидә. Шулай, алар төрле халәттә киләләр. Монда килгәч инде аларның кәефләрен тагы да күтәреп, бәйрәм бит инде ул театрга килү. Әлбәттә. Кеше һәр көнне театрга йөрми, сирәгәрәк килүчеләр дә бар. Менә алар өчен бигрәк тә инде. Без аларны ялмаеп, мотор итеп каршы алырга тиеш. Һәрберсенең күңелен күрергә тырышасыз димәгәйме? Тагын шуны да әйтеп үтәсем килә, сезне бит әле даими тамашачылар таный да шулай бит яныгызга килеп фотоларга да төшәләр. Әйе, Гөлүс, андыйлар да бар. Андыйлар күп булмаса да бар. Ничәдер проценты безнең даими тамашачы. Аллага шөкер, андыйлар бар. Таныйлар. Менә уннан соң файга чыккач, һәр вакыт тамашачылар сезнең яныгызда бетереләләр. Гадәттә нинди сораулар белән мөрәҗәгать итәләр? Сораулары тамашачыларның ниндирәк спектакль, кызыкмы, юкмы, күлдерә торганмы, җылата торганмы дип шундый сораулар бирәләр инде. Кызыксыналар театр дөньясы белән, артистлар белән кызыксыналар. Ondan soң бит әле чыннан да менә сез артистлар белән дә бик тыгыз элемтәдә торасыз, шулай бит? Бик тыгыз ук булмаса да, Гөлүсә, әйе, элемтәдә без алар белән. Но тамашачының да төрлесе бар инде, төрлесе. Кем нәрсә эзләп килә тамашага, кемдер спектакль карарга килә, кемдер артистларның тормышы белән кызыксынырга килә, кемдер анда башка сәбәпләр белән килүчеләр дә бик күп, ансын инде ярар ачып бетермик. Чәй килүчеләр дә бардыр, шулай бит? Тәмле эш пешмәкләр белән килүчеләр дә бар. Два в одном дип әйтәбез, бит туган көнне шунда һәм спектакль карап, һәм туган көн үткәреп китүчеләр дә бар, төрле кешеләр бар. Алар ял итәргә килә, аларга biz olay etmegiz, bulay etmegiz deyip eytip dürüst түгел, урынлы түгел. Алар ял итәргә килә, аларга әйтергә тиеш инде без бик тавышланмагыз тамаша вакытында, зинһар дип кенә шулай гына әйтәбез инде. Шуңа күрә тамашачында төрлесе бар. Менә театр кагыйдәләренә аерымда тукталып үтәсе килә сезнең белән. Гадәттә әйтик, тамаша залына кергәндә үзенә күрә бер миңа калса кагыйдәләр дә бардыр, шулай бит? Менә телефоннар турында әйтеп иттегез. Телефоннар турында әйтәбез, моторым әйтеп кенә аңлатып битереп булмый инде аны. Кайбер кеше тиз генә сүндереп куя, телефонын тавышсызга кили. Кайбер кешенеке спектакльнең буеннан шалтырый инде ул. Кайбер кеше алып сөйләшә дә башлый инде аны. Ул гына түгел, аннан конфет кагазлары кыштырдатмаска, бер-беренә камаша алмаска, сөйләшмәскә. Ул бит инде артистны хөрмәт итү, тамашачыларны, җанындагы тамашачыларны хөрмәт итү. Әзерлибез. Тыңлаган кешеләр булса. Аннан соң бит әле Камал театры ул һәрбер милләт вәкиленә дә ачык дип әйтергә кирәк. Әйтик, мәсәлән, сезнең яныгызга инглиз телендә килеп эндәшсәләр, менә бу очракта нишлисез? Ничек аңлашасыз? Biz ничек тә аңлашырга тырышабыз инде инглизләр белән. Алай үпкәләп китмиләр. Аңлатабыз без аларга, анлык кына инде өйрәндек. Әзме күпме? Аңлатабыз. Алар бик куллар белән аңлатасыздыр, шулай бит? Тел белән дә була инде, кул белән дә була. Якын гына булса, алып барып та күрсәтәсең нәрсә кирәк икәнен инде. Аңлашылмаучылык булганы юк алай. Аллага шөкер. Аңлашабыз. Менә әле кичә генә мин үзем дә тамаша залына кергән идем. Гадәттә бит инде спектакльләргә бик кечкенә балалар белән дә киләләр. Менә бу очракта театрдагы тәртипне ничек саклыйсыз? Ой, моторым, ул проблема инде, ул бик вак балалар белән дә киләләр чыннан да. Әле аның шундый гадәтле бар. Балалар белән киләләр икән, алар беренче рәткә утыра, икенче рәткә, соңга да калып килү гадәтләре бар әле аның әйме. Алар белән көрәшәбез инде. Җылаучы балалар була инде, аларны чыгарырга тырышабыз инде. Чыкмый утырган ханымнар да бик күп була. Җылый тора баласы, артистлар уйный тора, ул рәхәтләнеп спектакль карый. Андыйлар да була. Ну, төрлечә көрәшәбез инде моторым. Азрак теге
катгырак итеп әйткән вакытларда була, тыңламаган кешеләргә. Йомшак кына әйткәч чыгып китүчеләр бар, Аллага шөкер. Ләкин менә шулай да театрга балалар белән килү ул инде бик матур күренеш, шулай бит. Әлбәттә. Әлбәттә. Кичкенәдән балаларны сәнгатькә тарту, ул бик әһәмиятле. Менә мин үзем кичкенәдән балаларны театрга алып килеп йөридем. Шуннан менә аларда театрга мәхәббәт һаман дәвам итә. Менә кызлар, сез бит инде спектакльләрне кат-кат карыйсыз, шулай бит. Әйтик, бер көнне уйналган спектакль белән икенче көнне уйналган спектакль арасында аерма бармы? Сез инде бер үк спектакль турында бара. Аерыламы спектакль Аерма бар, Гөлүсә, аерма бар. Бәлки инде нинең артистның халәтеннән дә киләдер. Кайбер вакытта улан сүлпәнрәк уйнарга мөмкин, кайбер вакытта югары рухта уйнарга мөмкин. Аның аерыла әлбәттә. Кайбер вакытта импровизациядә китә артистларда. Но алар спектакльгә хилафлык китермиләр. Бер вакытта да бар, бер нинди генә халәттә булсалар да. Biz рәхәтләнеп карыйбыз, артистның уенын рәхәтләнеп карыйбыз. Бу спектакльдә булайрак уйнаса, икенчесендә бөтенләй башкача уйнап куя. Димәк, инде без үз чиратыбызда миңа калса тамашачыларны бер үк спектакльне кат-кат килеп карарга өндәргә тиешбездер, шулай бит? Әлбәттә, әлбәттә. Мин әйтәм, менә икенче вакытта да килегез. Әле ул бер килгәндә шундыйрак спектакльләр бар, аңлап бетермәскә мөмкин. Икенче көндә килегез дибез, киләләр. Андыйлар күп. Кайбер спектакльләрне менә 30-нчы мәртәбә килеп карыйбыз инде диләр. Юк, андыйлар да бар, бик күп андыйлар. Аннан соң бит әле Камал театрының тугры тамашачыларының берсе, ул Салават абый, шулай бит менә 30 тапкыр килеп караучылар бар дип әйттегез. Аның 30 гына түгелдер инде, Салават әфәнде. Ул бик яратып карый. Көн сайын килсә дә, беренче тапкыр күргәндәге шикелле шарык-шарык көлеп, рәхәтләнеп җәелеп китеп карый. Мин аны шундый спектакль карау шундый яшый. Беренче тапкыр күргәндәге шикелле. Biz бит инде ул сүзләрне ятлап бетергәнбез. Ул да ятлап бетергән. Без ул сүзләрне белеп бетергән. Аның сюжеты нәрсә белән бетәсен без беләбез, әйме? Рәхәтләнеп карый ул менә көлә-көлә. Шундый рәхәт, шундый тамашачы белән эшләргә. Ул бит отдача, артистлар ничек тамашачы карый, артистлар да шуңарга отдача белән уйныйлар. Әлбәттә. Бу инде ничектер хисләр алмашы дип тә карарга кирәктер. Әлбәттә. Менә сүзләрен, спектакльләрне инде отып та бетердек, белеп тә бетердек дип әйттегез. Менә минем шундый әйбергә тап булганым бар дип әйтәсем килә. Гадәттә театр хезмәткәрләре үзара спектакльдәге сүзләр белән аралашалар. Ягъни инде кыска гына ниндидер диалогны таба алырга мөмкиннәр алар. Сезгә менә бу әйбер хасмы? Әлбәттә. Ничек кенә? Әлбәттә. Спектакль эшкә килеп керүгә шул спектакльдәге сүзләр искә төшә, кызык булып китә инде. Шулай алар һәммәсе бит инде безнең күңелдә, күз алдында кала. Спектакльдә без гомумән спектакль сүзләре белән генә сөйләшкән көннәрдә күп була име. Һәр сөйләшүебез гел спектакль сүзләре белән сөйләшкән көннәр күп була име. Рәхәтләнәбез без көлеп. Менә бит нинди кызыклы шул спектакль сүзләре. Чөнки без инде аларны ятлап бетергән. Ятлап бетергән. Театр тормышка да керә дигән сүз, шулай бит? Әлбәттә. Кызлар, менә яраткан спектакльләрегезне дә белеп үтәсе килә. Ой, Гөлүсә, яратмаган спектакльләрегезне дисәң, мин санарга магла. Авыр сорау. Юк, без спектакльләрне бөтенесен яратабыз. Әгәр менә мин үзем спектакль азрак кына сайрак була икән, име, сюжеты ягыннан, мин артистларның уены белән ләззәтләнәм. Артистлар уенын карыйм. Мин спектакльне начар дип әйтә алмыйм. Ничек әйтәм, начар булырга мөмкин. Артист нихәтле хезмәт куйган, име. Ул барыбер ниндидер бер сюжетта бит нәрсәдер чыгарып була икән, инде бик сай спектакльдән дәйме. Карап бетергә генә кирәк. Яртысын карап киткән тамашачыга мин бөтенләй гаҗәпләнәм. Ничек начар дип ярты спектакльне ташлап китәргә мөмкин. Син карап бетермәдең, каян беләсең начар икәнен? Анда бит ниндидер салынган бит инде мәгънә. Мин вообще аңламыйм андый кешене. Тагын шундый сорау биреп үтим әле. Менә тамашачылар әйтәләр бит әле комедия жанрын үз итә дип. Менә бу сүзләрдә хаклык бармы, әллә инде төрлеләре бармы? Хаклык бар дип кайбер кеше чыннан да комедияны ярата. Но бар андыйлар да, менә тарихи, менә булганчык еллар. Әле менә бәйрәм уңайнан иртәгә күрсәткәнчек. Менә булганчык еллар, менә бит ул тарих безнең. Безнең әби бабаларыбызның. Безнең тарих ул, көн күрешләре, аларның күргән изалары,
азапланулары менә бөтен шагыла бит анда. Андый спектакльләр бездә күп, аларны карарга кирәк. Яшь буынга бигрәк тә карарга кирәк, тарих белән кызыксыну бит инде ул. Әлбәттә. Әйе. Менә кызлар, сезнең арагызда 30 елдан артык театрда хезмәт итүче билетерлар да бар. Әйтик, ул да булса Максимова Гүзәлия башлай бит. Менә сезне театрда нәрсә яшәтә? Нәрсә тота сезне театрда? Менә миңа калса театрның үзенә күрә бер тарту көче бардыр аның, шулай бит. Ризасин әйтәле. Әлбәттә бар. Ул театрда эшли башласаң, аннан аерылу шитендер ул. Ул менә анда кирип китәсең, үзеңнең бер гаиләң кебек, тормышың кебек анда. Шул хәтле нәрсә дип әйтим инде, рухи азык ул безгә театр. Менә сюжетта, беренче сюжетыбызда директор әйтеп үтте, кайбер көннәрдә театрга 1000-гә якын тамашачы килә дип. Димәк инде чыннан да 1000 төрле хылык, 1000 төрле фикер, 1000 төрле сорау булырга мөмкин. Менә спектакльләрдән соң ничек ял итәсез, ничек тулыланасыз? Әле бит икенче көнгә дә яңа эмоциялар белән, яңа көч белән театрга килергә кирәк. Ой, Аллам спектакльдән арып китәләр микән? Театрдан наоборот көч алып китәм мин. Наоборот, ял итеп китәм шул спектакль карап. Әлбәттә, спектакльне карап, гаделсезрәк спектакль булса, җылыйсың инде, сөешкәннәр кавышса, сөенәсең инде. Шундай бит инде спектакльне карап. Менә мин бик авыр кабул итәдем Мирка Яйсылу шикелле спектакльләрне. Гомумән кабул итә алмыйм, сюжет авыр. Мондыйлар авыр инде әлбәттә. Аннан соң чыннан да тәмле ризык ашап, тулылана. Арсам, җырлыйм. Җыр яшәтә. Шулай итеп тулыланам, ял итәм. Аннан соң әле менә театрга килеп, үзара аралашып, шулай ук рәхәт бер хисләр белән кайтып китә торгансыз. Шулай бит кызлар. Әлбәттә. Әлбәттә шулай. Хәтта тамашачылар да менә спектакль бетә, утыралар инде. Утыралар, креслоларында кузгалырга исәпләре юк. Вакыт соң булуга карамастан. Кайтып китәселәр килми. Кайтып китәселәре килми. Ул бит менә әйбәт атмосфера булган җирдә генә шулай утырасың килә. Әйе. Тагын киләсең килә. Менә андый көннәр бик күп. Чыгып китә алмыйлар, шулдан чыгып китә алмыйча утыралар. Алар менә кирип китәләр театр спектакльгә, име, спектакльнең иченә. Һаман шуны уйлап, әле кайберсе аңлап бетермәгәннәрен, бу ни эшләде икән, тагын нәрсә була икән, сез беләсездер инде дип куялар, име, нәрсә булып бетер икән бу дип шулай иттереп. Кызыксыналар. Кызыксыналар, әйе. Кызлар, менә иртәгә татар театрының туган көне, шулай бит. Безнең бу уңайдан тагын бер сюжетыбыз бар. Бергәләп карап үтик әле. Игътибар экранга. 22 декабрь татар театрының туган көне. Камал театры артистлары белән һөнәри бәйрәмнәре хакында сөйләштек, фикер алыштык. Безнең милли театрыбыз өстән кемнеңдер әмер кушуы буенча барлыкка килмәгән. Ул ихтияҗ буенча барлыкка килгән. Һәм менә бүгенге көндәге безнең шушындый шартларда яшәүебезне күреп, нигез салучылар, башлап җибәрүчеләр белделәр микән алар нинди зур эшкә алынганнарын. Бүгенге көндә иҗат итә торган бөтен артистларның да менә шул театрыбызның башлангычында торган җегетләр, кызлар алар бит инде шәкертләр генә, аларның шундый гайрәтләренә һәм дә инде максат чатлыкларына без сокланабыз, эшләрен чын күңелдән, ихластан дәвам иттерергә тырышабыз. Кем белән генә аралашма, барысы да театрны икенче өем, гаиләм, галәмем дип җиткерә. Театрыма мәхәббәтем көннән-көн үсә. Чөнки ни өчен сорасагыз, чөнки ниндидер авыр катлаулы көннәр булганда театр мине ничектер коткара, иҗат коткара, дәвалый. Ярар, без инде синең трай тибеп йөрү белән килештек ди. Анасы кем? Олиде. Яшәргә ризалашкан бер кыз Игнатьева Оля. Һәрбер артист өчен ул театр икенче, кемдер өчен инде беренче өйдә булырга мөмкин. Кемдер бөтен гомерен театрга багышлый. Миңа калса инде мин театрны да, гаиләне дә уртак бүлеп алып барырга тырышам. Без исә үз чиратыбызда театрга кагылышы булган һәр кемне һөнәри бәйрәмнәре белән котлап, зал тулы тугры тамашачылар теләп калабыз. Амин, шулай булсын, әйбит. Татар театры яшәсен. Менә кызлар, бәйрәм дип әйтеп үттек, бәйрәм рухы сизеләме? Театрда һәр көнне бәйрәм рухы. Һәр көнне бәйрәм. Тамашачылар бәйрәмгә килгән кебек киләләр, чыннан да.
Бәйрәм рухы яши театрда. Сіз нәрсе деп Шуннан да шулай, театр һәр көн бәйрәм. Шуннан да без бит театрга барабыз ниндер ял итәр өчен. Бәйрәм, шуннан да. Һәм Ял итеп әлеге рух язык алып кайтабыз бит. 22-се генә түгел, һәр көн бәйрәм. әйе һәм Театрга килгәннәр өчен. әйе һәр көнне шулай бәйрәм итеп кабул итик һәм спектакльләргә йөрик шулай бит. Инде шуның белән тапшырубыз ахырына да якынлашып килә, кызлар. Инде тамашачыларга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итеп җиткерә аласыз. Резидә итәле беренче булып тамашачылар. Хөрмәтле тамашачылар, театрга йөрегез, театрны яратыгыз. Шуннан да менә көн сайын килүчеләр бар, яшьләр бик күп йөри. Театрны онытмагыз. Театр ул рухи дәва. Минем әйтәс сүзем тамашачыларга. Тамашачылар театрга килгәч, бер-беребезне хөрмәт итеп тамаша залларында, артистларга комачауламыйча спектакльләрне аңлап карарга өйрәник әле. Без бит театрга киләбез рухи азык алыр өчен, нәрсәдер алыр өчен, ял итәр өчен генә түгел, күңел ачып. Рухи азык алыр өчен дә киләбез. Театрны яратыйк. Минем шикелле, Резидә апа шикелле, Гөлүсә шикелле театрны яратыйк. Рәхмәт сезгә. Менә нинди матур теләкләр яңгырады. Кызлар, сезгә инде эшегездә зурдан-зур уңышлар телибез. Һәм һәр вакыт шулай елмаеп яшәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт Гөлүсә, үзеңә рәхмәт. Сау булашабыз. Шуннан да театр ул тылсым дөньясы. Һәм әлеге театрда хезмәт итүче һәрбер тылсым иясенә әлбәттә инде сүнмәс дәрт, бәрәкәтле гомер һәм сәламәтлек телисе килә. Татар театры яшәсен иде. Бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.